Йогышлы авырулар таралуны булдырмау, санитар эпидемиягә каршы нормаларны бозуларны вакытында ачыклау максатыннан полиция хезмәткәрләре рейд чаралары үткәрәләр. Транспортта, шулай ук кибетләрдә битлек режимын саклауны тикшерәләр. Соңгыларында дезинфекция чаралары булуга игътибар итәләр. Кирәк булганда сатып алучылар белән аңлату әңгәмәләре үткәрелә. Кагыйдә бозучыларга административ беркетмә төзелә. За прошедшую неделю количество выявленных нарушений составило 44. На всех нарушителей были составлены административные протоколы по статье 20.6.1 КоАП РФ «Невыполнение правил поведения при введении режима повышенной готовности на территории республики, на которой существует угроза возникновения чрезвычайной ситуации». Напоминаю, что за данное нарушение предусмотрено наложение административного штрафа на граждан от 1 до 30 тысяч рублей, на индивидуальных предпринимателей от 30 до 50 тысяч рублей, на должностных лиц от 10 до 50 тысяч рублей, на юридических лиц от 100 до 300 тысяч рублей.